Qozanlılarның мәгарифнең формулашу тарихын өйрәнү мөмкинлеге бар. Россия минем тарихым паркында Россия тарихында укытучының роле дигән мультимедиа күргәзмә ачылды. Әлеге тантанада катнашкан мәктәп укучылары танылган мөгаллимнәр турында бай мәгълүматлар белән танышты. Выставка «Роль учителя в истории России» объявляется открытой. Күргәзмәгә беренчеләрдән булып Казан мәктәпләре укучылары килде. Укытучылар көнендә Россия педагогикасының тарихы белән таныштылар. Бөек остазлар турында мәгълүмат алдылар. 150 экранда легендар педагоглар Ушинский, Макаренко, Сухомлинский биографияләре. Бу рәттә шулай ук үсеп килүче буынны тәрбияләүгә зур игътибар биргән Лев Толстой да бар. Нам показали развитие учебной программы на протяжении всей истории России, как менялись учителя, как менялась программа и вообще насколько важна роль учителя в жизни каждого человека. Бик мавыктыргыч, бик дулкынландыргыч бәйрәм. Үзеңнең дә укытучы булганың, балаларга белем биргәнең өчен горурлык хисләр кичерәсең. Бу бик дулкынландыра. Күргәзмәдә 3 тематик зона бар. Аның берсе хәзерге заман укытучыларына, икенчесе элеккеге легендар педагогларга багышланган. Шулай укучыларның укытучыларына карата булган рәхмәт сүзләре дә урын алган. Мы хотим повысить Без укытучы һөнәренең абруен күрсәтәбез. Педагогларның балалар арасында да җәмгыятьтәге дәрәҗәсен дә күтәрергә омтылабыз. Чөнки укытучы киләчәк буыны тәрбияли, аның абруена күп нәрсә бәйле. Мультимедиа күргәзмәсе тарихи паркта ачылды. Ул 10 октябрьгә кадәр эшли. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.